Жамағат. Сәлем, достар. Гүзел, пожалуйста, Ириңге язма. Сәлем алейкум, жамағат. Бүгін Татарстаныбыздың милли китапханасында татар тілінде контент болдырушы шәхесләр проектларыны бүләкләү тантанасы узды. Мин дөрес әйттемдер бит, әмен. Нәкъ дә шулай. Һәм әлеге бәхетлеләр арасында безнең Татарстан Юз проектының яңалыклар түгел тапшыруында билгеләделәр. Менә үзебезнең бүләгебезне алдык. Бик бәхетле кешеләр һәм инде нәрсәләр буласын сез хәзер үзегез карарсыз. Әлеге шарадан кыска гына репортаж тәкъдим итәбез сезгә. Менә кайбер кешеләр аңлатып мәшһүр бардыр нәрсә өчен бу проект шәнде дип булмады. Беренче әйтә сезгә безнең Маратбай зур хыял бар иде фестиваль өчен. Фестиваль ул нәрсә? Менә бүген көндә беренчедән сезнең ушуыгыз нигезендә узган елда Татмедиа Junior белән 30-дан артык проект барлыкка килде. Социаль сетьләрдә эшләүче. Моннан тыш, бізден тыш, актив ревушта бик көп блогерлар эшли. Татарстанда татар тілінде, чиста татар тілінде. Ютубта, ТикТокта, Инстаграмда. Алардың көбісі біздің бірге қызмет ташкілік етті. Келешекте нендер бір зур, мотор, саулы, һәм енді теге құрып ашып алу зерта деп айтылар бетін. Шыма көре әзірек әжелі де бұл атырған етіп, сіздің білен келешекте еш шексіз бізге ішілерге керек. Барыгызга да уятты ачык. Күңелләр һәм кыргызлар менә сезне яраткан, хөрмәт иткән, асылыгызны күргән кешеләрегез булсын һәр вакыт. Һәм көндә көн сезгә бәхет китерсен һәр көн. Ассаламу алейкум, баршагызга да җәмәгать, шундый уңай бәя биргәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. 80-90 проектына да игътибар итегез әле. Ярый, без җәмәгать сезгә бик шәһәр атып күрсәтәбез. Бүген без менә шундый креатив заманча таңга белән билгеләп куйдылар. Алга таба да шушы таңганы югалтмыйча, матур, актуаль, дөрес контент булдырып, бергә-бергә аралашып шулай эшләргә язсын. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Безнең биредә бүләкләү тантанасыннан соң татар блогерлары җыелып, бергәләшеп чәй ишәләр, кәефләр ничек? Ашарга ирек бирәсезме сез? Юк, башта фикерләшеп алабыз. Бик әйбәт, фикер шундый. Менә ниһаять атаказы тамгаладылар яз башында. Син бит безнең белән, син бит Татарстан Ньюс порталы белән бергәлектә, әйеме, на дотыч. Ачыктан ачык әйтергә була бит. Әйе, мин сезнең белән. Һәм дөресен генә әйткәндә, мин булганга сез һаман наплавыда инде. Бүләк алгандан соң синең халәтең ниндирәк? Син моңа әзерме бу бүләккә? Ну, без шуток, без юмора, әйме? Как я умею. Мин куанам, безгә блогерларга да шулай игътибар биргәннәр өчен, шундый премиялар ясаганнар өчен. Менә чын күңелдән куанам мин. Теге подписчиклар артуы гына түгел, менә шулай профессиональной среде, что безне менә отмечают, тамгалыйлар. Мин шуңа бик шатмын. Күп кенә блогерлар, әйме, шуны әйтәсем килә, рус телендә алып баралар. Чөнки алар уйлыйлар, рус телле контент белән генә кереп була. Просмотрлар җыеп була, шуңа күрә бу дөрес түгел, бу стереотип. Татар телле блогызны татар телендә алып барагыз. Әйе, исәнмесез, миңа тоже бик ошый татарча сөйләшергә. Мин хочу сказать, что нужно жить по-татарски, главное не волноваться, не торопиться, и все будет алаберса. Сезнең ничек соң кәефләр, Василий әфәнде? Ярый, Аллаһка шөкер. Тәртип. Ниндирәк планнарыгыз, ниндирәк контент булдырырга уйлыйсыз тагын алга таба да? Шулук нинә әйберне карамдыр инде, как мин анда нәрсә? Басуда эшлим, туда сюда, дигәндә монда эшләгәнне. Сез бүген бүләкләү тантанасында кызган хуттан төрле видеолар урнаштырмаска кирәк дигән фикер әйттегез. Әйме, ниндирәк материаллар урнаштырган идегез сез? Мин андыйларын аннары кире удалый итәм инде әзерәк. Сәясәт турында сөйләү. Яратам мин ул кешене. Уф, туйдырдыгыз инде сез җәмәгать. Менә шуңа күрә яратам да инде.
Сағындым, сағындым да. Блогерсіз уақытымды сағындым. Ерей, сау болығыз. Сау болығыз, есен болығыз. Тынышлықта болығы жәмәғат. Иллеріміз тыныш болсын.